Шулай итеп, без Лига Джим фитнес клубында очрашуыбызды башларга тиешбез. Хәерле иртә. Таныштырып үтәргә кирәктер. Республикала һәм Россиядә киң билдәле блогер, спортчы, ике кызга бунамын дигән атай, тормыш иптәшенә ныклы терәк, көчле рухлы егет Рөстәм Нәбиев та кунактабыз. Әлбиттә, Рөстәм Нәбиевтің әлі тренировка мәле бара. Біз оны тренировканан өҙмәйбез, күнекмәләрҙән өҙмәйбез, оның тренеры менән аралашып китә алабыз. Ул да булһа Тренеры менән дә таныштырып үтәйек. Ул да булһа Башҡортостан Республикаһының ҡатнаш алыш көрәше федерацияның вице-президенты Заһир Түләбаев булыр. Үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, бында шул тиклем төрлө күнекмәләр бара. Һәм әгәр мөмкин булһа, без уларга яҡыныраҡ барыр инек. Рөстәмде бүлдермәйек. Күнекмәнән айырмайыҡ. Заһир, хәйерле иртә. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Хәлдәрегеҙ нисек, әле нимәгә әҙерләнәһегеҙ? Хәлдәр, Аллаға шөкөр, әле беҙ тағын берҙе Эльбрусҡа менергә әҙерләнәбеҙ, сөнки Гималай ул 8156 метр над уровнем моря тип әйтергә була инде. Һәм анда менер өсөн специальный подготовка кәрәк. Әлеге ваҡытта беҙ конкретно именно Эльбрусҡа әҙерләнәбеҙ, сөнки ул тренировка күп буласаҡ, шул уҡ Эльбруста. Һәм инде аҙаҡҡы көннәр ҡалды, вот уже бер аҙна тирәһендә. Һәм пик форманы шул көнгә килтерергә тырышабыҙ инде. Сөнки ул Эльбрусҡа уже бер тапҡыр менһә лә, икенсегә ауыраҡ та булырға мөмкин. Сөнки беҙ бит белә алмайбыҙ, ниндәй погодный условиеларға эләгәсәк, оны еще бер фактор. Икенсе фактор ул форманың һәр пикі була. Ул ҡайһы саҡта организмны көслө була, ҡайһы саҡта ул вымотанный була. Шуға күрә беҙ тренировочный процессты үҙегеҙ күрәһегеҙ, өҙөргә тырышмайбыҙ, сөнки был бик ныҡ серьезный момент, һәм был серьезный моментҡа тоже подход кәрәк серьезный. Шуға күрә инде беҙ тырышабыҙ һәм үҙебеҙҙең яҡтан бөтәһен дә нимә ҡулыбыҙҙан килә, шуны эшләргә эшләйбеҙ һәм ҡалғаны Аллаһ Тәғәләнән ҡала инде. Бына һорау бирәм килә. Рөстәм әле өҙөрмәйенсә күнекмәләр эшләй. Һәр күнекмә бүленгән 50 секунд, 1 минут, 30 секунд. Без уны әлегә айыра алмайбыҙ. Рөстәмдең әлегә әҙерлек кимәле нисек? Әлеге ваҡытта формаһы бик яҡшы. Ул бер сәғәтләп тренировкалар үткәрергә мөмкин һәм туҡтауһыҙ инде 600-700 калорий туҡтамайынса бер сәғәт мөмкин эшләргә. Бүген беҙҙең тренировка ул интервальный, работа отдых тип әйткәндә, сөнки ул тауға менгәндә ул гел генә бер темп менән менмәйәсәк, ул туҡтаясаҡ, ял итәсәк, шуға күрә беҙ шундай примерно условиялар эшләргә тырышабыҙ, чтобы выносливостен работать, һәм мындай гына выносливость түгел, ә именно силовая выносливость. Үҙегеҙ күрә ул пресста эшләй, кардиотренажерда эшләй һәм покрышки әйләндерә бит. Ҡулдарға көс төшәлер, шулаймы? Әлбиттә, ҡулдарға гына көс төшә инде, һәм пресс, арҡа, бил. Арҡа, бил һәм пресс тынығытаһығыҙ. Ә беҙ бына социаль селтәрҙәрҙә лә әйтеп киткән шикелле, Рөстәм менер өсөн нисәлер килограммды юғалтырға кәрәк дип, ябығырға кәрәк дип. Әйе, сөнки лишний вес булһа, ул менгәндә ауырыраҡ, сөнки ул лишний вес булған һайын, ул күберәк кислород потребляет итә. Ә именно беҙгә кәрәкмәй жировая прослойка. Сөнки ул тирләйәсәк лишний раз, тирләһәң ул бит һыуыҡ тигеҙергә мөмкин, һәм инде ул жировая масса, ул лишний вес, кәрәкмәгән вес тип әйтергә була. Сөнки ул восхождение Эльбрусҡа ныҡ выдержка кәрәк һәм ҙур выносливость кәрәк. Әлбиттә, һәр кеше лә менә алмай, һәр кешенең ҡулына килеп сыҡмай. Рәхмәт. Үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар дуҫтарыбыҙ. Күнекмәләр үҙ яйы менән бара. Беҙ өҙә алмайбыҙ, ысынлап та. Һоҡланғас кеше, бар яҡтан да һоҡланғас кеше, уның рухына, Көсөнә, физик әҙерлегенә ысынлап та һоҡланмау мөмкин түгел. Әләйһә Рөстәмдең үҙе менән һөйләшеү мөмкинлеге юҡ. Шуға күрә бына тренер менән аралашып киттек. Һәм шундай әйтергә кәрәк, Рөстәмдең шәхси тренеры булып Заһир Түләбаев тора. Улар инде 2 йыл буена бергә шөғөлләнәләр. Бер-береһенә терәк, ярдәмсы, хатта ҡайһы ваҡытта улар инде ысын дуҫтарға ла әйләнгәндәр.
һәм Эльбрусқа ла улар бергәләп барасаклар. Күнекмәләр төзелмәйсәк һәм калган инде Рөстәмнең үзеннән сорарбыз. Буның белән бергә тагы ла кемдер бар? Әлбиттә. Әмма ләкин бына һинеңне осрашып һөйләшмәенсә без булдыра алмадык. Социаль селтәрдә язуыңса, һин инде Эльбрус тауына мендең. Үзең өчен шәхси рекорд куйдың һәм һинең рекордың Гиннестар китабына керде бит инде. Һәм инде менгәндән һин әйттең Гималай таударына менәм дип. Бuna әле әзерлек бара. Шул ук калдымы пландар? Әлбәттә, шул максаттан читкә китмәдем диясем килә инде. Теге ел Эльбрус тавы иде, быел инде Гималайның иң бийек бер тавына менергә шундый зур максат куйдым инде. Ул инде иң бийек тау безнең түгел инде ул 8156 метр. Безнең бит инде Эверест бит инде иң бийек тау. А бу инде Эвересттан 700 метрга кәмрәк инде дип әйтик. Ну шуңа карамастан да 8000 метрлы тау ул теге альпинист телендә әйткәндә инде зона смерти дип атала. Шуңа күрә минем алдымда инде зур эш тора, авыр. Ну, менә шушы авырлыкны җиңеп чыгар өчен без инде менә шушы залда бүгенге көндә тренировать итәбез, әзерләнәбез. Рөстәм, Гималайга нисек әзерлек нисек бара һәм һин үзең менән бер социаль селтәрдә язгайның гаиләмде лә үзем менән алып барасакмын дип. Шулай буласакмы? Нисек буласак? Әйтә, әдрәк шуның турында ла һөйләп кит әле. Эльбрус тауына бергәләшеп барачакбыз. Әлбәттә инде алар тауга менмичәкләр. Алар минем кырда янда була. Без менә аста тренироваться иткәндә, акклиматизация вакытында инде алар минем белән бергә булачак инде. А потом инде без 5 көннән соң инде уже Эльбрус тауына менеп китәбез инде. Алар инде аста калалар инде. Димәк, Эльбрус тауына быел һин тренировка буларак кына бараһың. Әйе.
Әйе, быйыл Эльбрус безнең инде как тренировка кебек кенә, ну, килеп чыкты инде теге елны. Без бит инде Эльбрус тауын бит үземә теге шундый зур максат итеп куйган идем бит. Быел инде менә шулай калды, тренировка кебек кенә инде. Ну, инде бу кирәкле тренировка. Ну, шуңа карамастан да инде теге елны без бер генә биеклегенә менгән идек инде. Быел инде икесенә дә менергә безнең үз алдыбызда шундый максат куйдык. Ну, ул кирәкле эш инде безнең өчен. Чөнки Гималай ул менә Эльбрус белән чагыштырганда Гималайда 3 Эльбрус сразу булачак менә. Бына былтыр Эльбруска менүеңә быел 1 ел булып килә шикелле. Кабат менмәем, бармаем дигән теләктәр уянманымы? Эльбруска менгәндә, менә һаман да истә, менгән вакытта менә һаман да күз алдымда тора, үз-үземне сүккәнем шугар. Они у нас. Я это сделал. Бүтән мәйтәм монда килеп йөрү фәлән булмайчак мәйтәм. Ну, киресен шәкилдә дә чыкты, чөнки менә тауга менеп җиткәч, инде шушы матурлыкны күргәч, нык сокландым. Һәм инде үземнең алдымда мәйтәм, походу придется мәйтәм тагын менергә дип. Бына Эльбруска менгәнеңдә итләһәң, ниндәй хис-тойгылар уянды һиндә? Ну, әлбәттә инде үзем белән горурландым, теге сөендем диясем килә, чөнки минем алдымда зур эш шундый башкарылды. Мин аны үзем генә беләм, ничек үткәнен, ничек авыр булганын, күпме күз яшьләре түгелгәнен. Шуңа күрә әлбәттә үзем белән горурланам, менә шушындый биеклеккә, менә үз кулларым белән менеп җиткәнемә. Әлегенә бына без бөтә бригадамнан карап тордык һезнең тренировкаларыгызга, һезнең тирегезгә, бына эшләвегезгә. Заһирның һинең шәхси тренерың булып 2 ел буена бергә эшләгән. Заһир, хорамайынса булдыра алмайм. Бына был егеттең характеры, холкы еңел түгел бит. Бына шул тиклем максаттар куялар, шуга ынтыла, барып сыга. Тыңлаусанмы, юкмы? Холкы һәм характеры бик простой һәм тыңлаусан ия. Чөнки без бүгенге тренировка һәд күрдегез, хокландыгыз, әмма ләкин бу безнең тренировка ул еңел дип шитаем без. Бу безнең өчен авыр түгел. Безнең намного куркынычрак, намного авыррак тренировкалар була. Кайсы чакта без командный задание эшләйбез. Рөстәмнең хәле күп мине атаманда сак-сак дип әйтер. Шундый вакытлар тоже булганы була. Шуңа күрә инде главный Аллага шөкер Рөстәмдә дисциплина көчле. Әйтәләр бит, терпение и труд все перетрут диләр. Шуңа күрә монда главный дисциплина һәм тырышырга, үзеңнең максатларыңа, үзеңә ышанырга. Шуңа күрә әле без тренировкаларга относимся серьезно һәм подготовкага шулай ук, чөнки ул гел генә үзеңә надеяться итәргә һәм үзеңнең характерга надеяться итәргә ул килеп сыкмай, ул подготовкадан күп нәмә тора инде. Калганы инде Аллаһ Тәгаләнән. Бына Заһир юк кайтманы, уның характеры көчле дип. Ябай түгел дип. Ни өчен дигәндә, һәркем ошондай хәлдә калгандан соң еңеп сыга алмай. Ул бына еңеүсе һәм шуңа күрә халык уннан хоклана, һине кабатлайдар, һинең белән аралашырга ынтылалар. Кисәгенә битендә һинең турында фильм булды. Һәм социаль селтәрдә күрүебезсә, яр буе тулы халык ине. Һиңә ял да эләге бетмәй бит, Рөстәм. Гаиләң һинең ныклы терәгең. Бuna ир иткәндә, хур иткәндә катын тейдер.
Һез ныклы бер гаилә. Индира һинең бар яклап терәгең. Һәм гаиләң менән бергә бараһыз бит инде Эльбруска. Әйе, быел Эльбрус тауына гаиләм белән барам. Наверное, теге шуңадыр да инде ничектер үземне тыныч тоям инде, чөнки гаиләм янымда булганда мен ничектер барып җиңелрәк тоела, менә шул киләсәк Эльбруска менүем, чөнки аларның терәген мин сизеп торам, алар теге көйләнүләрен инде шуңа күрә шатмын, алар минем белән баралар Эльбрус тауына. Шулай да Фирдат ага әйтеп китте, ирде иреткән дә катын, ирде хур иткән дә катын дип. Индирага карап та хокланып беткеһез. Шулай бит. Терәк, ныклы терәгең бар дигәндә. Әйе, менә күп кеше әйтә бит инде, Рөстәм, син шундый көчле шәхес диләр бит инде. Мин инде әйтәм, менә Индира бит инде барыбер читтә кала бит инде, шушы минем теге интернет челтәрләрендә дә бит инде барыбер читтәрәк кала инде. Аның теге влияниесе минем тормышымда нык зур. Күп кеше белми, но Индира миннән дә көчлерәк ул. Шуңа күрә аңа карап мин көч алам, ул миңа карап көч ала. Менә бер-беребезне без шулай теге катализатор бер-беребезгә булып торабыз инде, бер-беребезне заряжа итеп менә Тулыландырып яшәйһегез инде димәк. Әйе. Ике бына тигән кыз бүләк итте һиңа. Әйе, ике кызчыгыбыз, Аллага шөкер үсеп килә, ике матур кызчыгыбыз, көтеп алган балаларыбыз. Кыз балаларына бигрәк тә шат булган идем инде. Кыз баланы нык яратам инде. Шуңа күрә кыз бала булуын нык көткән идем. Һәм инде теге желанием шундый нык көчле булды, что Индира ике кыз бала алып кайтты да куйды. София дөньяга килде бит инде. Софияның үзенсә бер холк. Мине күбәнсә бына холкы менән охшаган. Ул да бына ниндидер биеклектәргә менергә тырыша һәр вакыт. София бына аңлаймы, Эльбруска барасагын көтәме? Мине ярай инде бәләкәй. Кайдалар барасагын аңлап yetkерәме? Ниндидер әзерлеге бармы, юкмы? Ну, София инде безнең барыбер әле кичкенә бит инде. Аңа 4 яшьтә юк әле бүгенге көндә. Ну, бик аңлап та бетермәйдер инде. Ну, менә качакта менә шундый таулы җирләрне үтеп китәбез машина белән. Ул карый да әти син шушы тауга менеп иладың бит әле дип миңа шулай әйткән була инде. Юк, мәйдәм, мин кызым икенче тауга менгән идем. Менә шулай әйтеп куя, ул барыр аңлый ул. Теге тауны күргәч, әти син бит шунда мендең бит дип, теге менә шундый сораулар бирә. Ну, барыбер инде кичкенә теге яше булса да барыбер аңларга тырыша, барыбер сораша, кызыксына. И шундый сораулар ишеткәч барыбер ничектер теге күңелләрем тулып китә инде. Менә үз балаң шуны аңлап күреп аңлагач, нык та рәхәт булып куя. Холыктар аерыла битәйме? Холыклары аерыла. Ну, бәләкәйсе, конечно, кирәкне бирә. Рөстәм, бына Гималайга барырга йыйнаһың бит инде. Тау системаһының иң бөек нөктәһенә. Берәр нинди ышануың бармы? Берәр нинди бетү, мәсәлән? Ну, теге нәрсәгә ышансаң да инде иң беренчесе бары үз-үзеңә ышануы кирәк инде. Менә мин үз-үземне теге беләм и ышанам, что мин аны булдырырмын дип инде. Теге ниндидер икенче чиктәге әйбергә ышану ничектер барыбер дөрес түгел инде. Минемчә инде менә иң беренчедән үз-үзеңә ышану кирәк инде. Әгәр дә син үз-үзеңне шушы максатны куеп, мин аны булдырырмын дип ышансаң, мне кажется, бөтен әйбердә бу дөньяда җиңеп тә, яулап та була. Рөстәм, тимәк ышаныс үзеңә көчле булырга тиеш. Әлбәттә, әлбәттә. Заһир һинең менән бергә бара бит инде, бер гаилә булып бараһыгыз. Һәм тренировкаларыгыз һезнең бөтенләй тукталмаячак, Заһир. Унда кайда үтәсәк тренировкалар, урын бармы, юкмы? Әлбәттә, анда уже беренче тренировкалар ул беренче акклиматизация буласак, анда уже минең ярдәмем дигәндә инде ул уже күбрәк моральная поддержка, наверное, буласак. Чөнки мин бит үзем тренер кроссфит буенча, һәм минең направление икенче төрле, анда уже тренировкалар уже именно на восхождение буласак. Анда уже Рөстәмнең үзенең тренерлары буласак по альпинизму. Мин уже как моральная поддержка, дус кук, һәм шул бергә булабыз инде. Әйе, шулай. Рөстәм, беренче тапкыр бына Эльбруска, беренче тапкыр дип әйтә, менгән вакытта нинди авырлыктар менән очрашырга туры килде? Кайсы яктан һиңа кыен булды? Ну,
Физик яктан авыр баласы икәнен мин алдан ук беләдер инде. Поэтому теге ул минем өчен яңалык булмады. Күбрәк тә инде мораль һәм теге психология ягыннан ныграк авыр булды минем өчен. Чөнки теге аңлашылмый күпме барырга кирәк әле анда, еракмы, якынмы менә шуңарда гына наверное авыр булгандыр да инде. Чөнки теге барасың һаман да күренми. И аңламыйсың сиңа ничек менә шушы көчләрне распределяйтергә бит инде. Җылап та аласың, үз-үзеңне дә сүгәсең, менә шул яктан да авыр булган иде. Кире төшәргә теләк булманымы? Ну, ничек авыр булса да, менә Мақсат қойғанһың екен. үз-үземне барыбер максат куелды бит инде. Менәм дидем бит инде. Ул үз алдымда да шундай максат куйдым бит инде. Үземнең теге мине караучылар алдында да бит инде, күпме кеше халык алдында максат куйдым бит инде. Шуңа күрә кире борылу дигән уй башыма бер дә килмәде. Менә ничек авыр булса да, бер дә кире борылам, сөй төшеп китәм дигән уй бер дә килмәде. Рөстәм, таудың иң бейек, тау системаһының иң бейек нөктәһенә күтәрелгәндән һуң тагыла ниндәй бейеклектәр үрләргә планлаштыраһың? Ола бирса, менә шушы Гималай тауына менгәч, мин анда менәчәкмен дим. Бүтән инде тауга менмичәкмен. Чөнки, ну, теге куда уже дальше дигән кебек инде. Ола бирса, теге максатлар бар инде ул. Менә белмәйм, может менә берәндә безумец тирләр инде. Ну, уйлар бар теге менә Атлантиканы да yüзеп чыгарга дигән уйда бар. Пустыня Сахараны да менә җыяу атлап чыгарга менә шундый максатлар да бар. Ну, ул пока уйларда гына кала инде. Ну, ничектер барып ышанам мин шуларга. Менә шундый экстремальный менә әйберләр инде мине ничектер барыбер менә көч биреп тора, ныклата менә ниндер менә шушы үземнең ичимдәге стерженне менә ныклатып тора менә. Шуңа күрә белмәйм инде, не кирәктер инде ул миңа. Ну, менә яратам инде мин шундай берне. Экстрим һинең өсөн инде тимәк. Экстрим минем өчен. Рөстәм, Индира, тормыш иптәшең нимә тиһең? Кәрәкмәй, бүтән етәр дигәне булманымы? Ну, булган шартлары бар инде барыбер. Әйтә инде, юк, бармыйсың да дигәне башта. Ну, потом барыбер аңлый инде ул менә ничек минем өчен ул кирәкле, ничек менә Мөһим һинең. Химия, ул барыбер шуны аңлап тора, һәм инде потом барыбер ризалаша, сдается инде. Ну, берәйбер дә эшли алмый инде. Аның ризасы белән инде миңа барыбер җиңелрәк. Оның ризалыгы, оның фатихаһы менән, ярдәме менән. Ризалыгы белән барыбер миңа ничек тә җиңелрәк, чөнки ул риза булмаса, мин барыбер үземне ничек тә кыен тоярым инде үземне. Һәм бына һинең командаң турында һөйләшәйек әле, Рөстәм. Белүемсә, һинең бына Эльбруска менүең һәм киләсәктә Гималай таударына менүеңде Рәсәй 24 каналы тулыһынса төшерәсәк. Бына был баруыңда кемдәр эргәңдә буласак? Командаң турында беренче әйт. Эльбрус тауына инде без теге елгыча шул 3 кеше менәчәк без инде. Менә теге елның инде состав иде, быел да шундый состав белән менә без. Только бу юлы плюс еще безнең белән шул телевидение менәчәк инде. Россия 24 каналыннан безнең оператор менәчәк безнең белән. Оператордан башка еще продюсер безнең белән менәчәк. Вот. Шуңа күрә быел 5-6 кеше булачакбыз инде. Не алар безнең белән Эльбруска менә, чөнки алар безнең белән потом еще Гималай тауына да барачаклар. Гималай тауына да менеп карыйчаклар. Тоже менәлсәләр менәчәкләр, менәлмәсәләр инде шунда калалар. Гафу итегез дип. Гафу итегез. Гималайга әлбәттә сак кына һөйләшеп алдык. Сентябрь айында юл тотасак, нисә көнгә юл тотагыз? Без инде 1 сентябрьдан ала бирса Непал иленә юл тотачакбыз. Һәм инде анда безнең программа 45 көн үтәчәк. 45 көн эчендә, ну 45 көн без тауга менәбез дигән сүз түгел инде. Где-то шул 30 көн безнең акклиматизация булачак, теге өйрәнәчәк без бит инде тренировкалар белән бит инде бер высотага менеп кире төшәбез, потом еще тагын биклеккә менәбез, опять кире төшәбез. Менә шундый безнең программа булачак. А потом инде где-то шул 35-нче, 35-нче көннәрдә инде без инде уже тау биеклегенә юл тотачакбыз инде. Тау авыруы еш барлыкка килдеме, юкмы? Эльбрус тауында тоерга туры килде. Горная болезнь дигән хисне. Ну, нәрсә дип әйтәсем килә инде. Нык авыр инде. Авыр булган иде. Минем 4-нче көнгә килеп чыкты ул Эльбруста. Нык авыр булды. Ул хәтлем авыр
тойганым юк иде үз-үземне. Рөстәм, бына Гималай тауынан Алла бирһә, әйләнеп кайткас, иң беренче нимә эшләясәкһең? Уйланыңмы әле? Иң беренче, наверное, берәр диңгезгә таярбыз берәр кая. Ну, наверное, шул диңгез якларына китербез, чөнки күз алдына китерәм, ничек миңа, ну, арыганымны, чөнки менә Эльбрус белән әлбәттә һаман әле дә менә чагыштырганда Эльбруста бит бар 12 көн торасың бит. Ну, шул хәтлемне арыган идем. Әле күз алдына да китермәйм, Гималайда нәрсә булган. Ятып йоклагына килгән. Булып кайтканын, менә ничек нинди авырлыклар булганын да теге күз алдына китерә алмыйм. Ну, беренче вакытны гаилә белән булырмын инде, әлбәттә, чөнки 43 көн мин читтә булачакмын, әлбәттә сагыначакмын. Мин шундый кеше, мин гаиләсез тора алмыйм. Әлеге көндә дә теге, ну, иң күбе 18 көнгә киткән идем, менә быелны Америкага барып кайттым бит, 18 көн булдым анда. Ну, шул хәтлем кыен булган иде, азакынча 10 көннән соң нык сагына башладым. Белеп торам инде. Гаилә кешесе, белеп торам, что сагыначакмын. Авыр булачак шушы яктан. Әлбәттә, балаларым да, иптәшем дә сагыныр инде. Ну, кирәкле бер инде барыбер. Амин. Инде исән-һау әйләнеп кайтырга язган. Иң мөһиме исән-сау кайтырга. Рөстәм, безнең бына ихлас, безнең генә төркемнең генә түгел. Бөтен республика халкы һине озатып калабыз, хәерле юлдар теләйбез. Исән-һау йөреп кайт инде. Һинең рух көсеңде беләбез, физик мөмкинлекләреңде беләбез. Максаттар куеп, уларны еңүеңде беләбез. Һәм бына тагыла осрашырга ятсын. Инҗире һиңә терәк булһын, балаларың көс биреп торһындар. Бына һинең белән аралашкандан соң безгә лә ниндәйдер бына көс өстәлгән һымак. Шуңа күрә булуыңа рәхмәт, шундай булуыңа рәхмәт. Һәм инде безнең миллионлаган телевизор караучыларыбыз һиңә шулай ук рәхмәт yetkерәләр дигән изге уйда калабыз. Бына Рөстәм, үзеңдә әйтһәң инде, яшьләргә, халыкка нинди теләгең булыр һинең? Күп кенә кешеләр, күп кенә яшьләр югалып калучылар да бар араларында. Ну, теге үземнән алып әйткәндә инде, менә миңа карап, бу дөньяда бүтән максатны да җиңеп кала инде, бүтән максатны да яулап кала, бүтән ну, һәрбер әйбер үз кулыбызда тора инде. Нинди генә хәлдә калмасак та, барыбер үзебезнең тормышыбыз, үзебезнең үз кулыбызда, шуңа күрә нинди генә авырлыклар булмасын, аларның барысын да җиңеп чыгып кала. Поэтому үз-үзеңә ышану кирәк, максат кую, и матур итеп тормыш итәргә. Шулай итеп, кадерле достар, бүген безнең өчен бик тә фәһемле очрашу булды. Кабатлап әйтәһе килә, тагыла бер тапкыр. Бүген без Рәсәйдә билдәле шәхес, көчле кеше, көчле рухлы,
блогер Рустам Набиев. Һәм уның тренеры Катнаш алыш федерация вице-президенты Захир Тлябаев булды. Кадерле достар, бүген һеҙҙең минең һаҡланғас хеҙмәттәшем Гүзәл Ишкинина. Һәм минең хеҙмәттәшем Фирдәт Ғәлиев эшләне. Осрашҡанға тиклем, кадерле достар. Һау булығыҙ.